Яз фасылының шундый матур көнендә нәкъ 60 ел элек дөньяга тагын бер милләттәшебез Әхмәтов Али Абдул улы туган булган. Күркәм юбилее хөрмәтенә аңа якыннары, тормыш иптәше Рәшидә Мясумовна, балалары, кызы Зөлфия, кияве Харис, оныгы Тимирлан, кызы Лилия, кияве Рамил, оныклары Лиана һәм Самина, улы Ленар, килене Мәрьям, оныгы Самир безнең тапшыруга кытлау хаты язганнар. Пенза өлкәсенең Кузнецк районы Зур Труев авылында якыныбыз 60 ел элек дөньяга туган. Гаиләдә 5нче бала, озак көтеп алынган варис. Әтинең 4 апасы, олысы кызганычка каршы фани дөньядан 5 ел элек мәңгелеккә киткән. Калганнары Аллага шөкер исән сау. Озак еллар әти-әниебез, әби-бабабыз белән бергә яшәделәр. Аларны тәрбияләп соңгы көннәренә кадәр янәшәләрендә булдылар. Күптән безнең әби-бабаларыбыз вафат булуга карамастан, әтинең апалары һәр вакыт безнең өйдә кадерле кунаклар. Гомер буе алар бер-берсе белән тату булдылар һәм туганлык җепләрен өзми яшәделәр. Әти аларны өлкәннәр буларак бәяли һәм хөрмәт итә. Алар үз чиратында әти-әниләребезне ярата һәм кадерләп яшиләр. Әтиялар өчен һәр вакыт горурлык һәм нәселенең лаеклы дәвамы итүче булып торды. Мәктәпне тәмамлаганнан соң әтиебез машина йөртүчегә укырга өлгереп армиягә алына. 2 ел намуслы хезмәт итеп кайткач, совхозга йөк машинасы йөртүче булып урнаша. 1981 елда әти күрше кеше Труев авылыннан әниебез Рәшидә Мясум кызына өйләнә. 1982 елда олы кызлары Зөлфия туа. 84 елда алар тагын бер кат әти-әни булалар. Тагын бер кызлары, шәшкәдәй гүзәл Лилия без туа. 1989 елда көтеп алынган төпче куллары Ленар дөньяга килә. Әти гомер буе безнең зур гаиләбез хакына хезмәт куйган. Безне тәрбияләп, йорт, хуҗалык төзеделәр, җан биреп, без дип әни белән акталып эшләделәр. Барлык 3 балага да югары белем бирделәр. Biz матур яшәдек, бер нәрсәгә дә мохтаҗ түгел идек. Авыр 90нчы елларда әти бетерелә, эшмәкәрлек белән шөгыльләнә. Авыр вакыт булды. Шул чак ул курыкмады, хәтта төзелештә дә эшләп алды. Теләсә нинди эшкә алынды, истәмә керем эзләде. Балаларымның барысы да булсын дип кенә янды. Әти барлык туганнар, якыннар өчен үрнәк булып тора. Аны туганнары да, дуслары да, күршеләре дә хөрмәт итә. Ул бик нечкә юмор хисе булган кеше, тик шул ук вакытта беркемне дә үпкәләтми торган. Үрнәк гаилә дигән сүз ул безнең әти-әниләребез турында лаеклы килеш әйтелә алган сүз. Без 2 кызлары киявгә чыктык һәм Мәскәү өлкәсендә яшибез. Кеше улы да биредә, әмма ул бары эшләп кенә йөри. Без инде үзебез дә әти-әниләр. Үз гаиләләребез булуга карамастан безне һаман да бәхетле балачак үткән ата-ана йортына тарта. Чөнки анда безне элеккечә яраталар һәм көтәләр. Шуңа күрә беренче мөмкинлек булгач ук әти-әниләргә барырга тырышабыз. 3 бала, 2 киявләре, Харис һәм Рамил, киленнәре Мәрьям, 4 оныгы, Лиана, Самина, Самир һәм Тимирлан. Шундый зур гаиләләре аларда. Киявләре, киленнәре, кыда-кыдагылары аны бик хөрмәт итәләр. Безнең балалар да бабаларын бик яраталар. Чөнки ул алар өчен дә үрнәк, терәк һәм яклаучы булып тора. Безнең сыман ук авылга баруыбызга оныклары да шат, чөнки аларны анда тагын да ныграк яраталар һәм көтеп алалар. Әти белән әни безнең өчен бөтен нәрсәдә үрнәк булып тора. Шуңа күрә без дә үз ягыбыздан шатлык куанышлар, казанышлар белән сөендерергә генә тырышабыз. Алар киңәш сорап мөрәҗәгать иткән беренче кешеләребез. Шатлык куанышлар белән дә беренчедән алар белән уртаклашабыз. Бары тик алар гына ярдәм итәчәкләр, сөенерләр, дөрес һәм кирәкле киңәш бирәчәкләр икәнен без ачыктан-ачык аңлыйбыз. Бүгенге көндә без үзебезне иң бәхетле кешеләрдән саныйбыз. Чөнки мондый әти-әни булу зур бәхет. Ә инде үз балаларын үскәндә, исән-сау әти-әни булу икеләтә бәхет ул. Бу бәхетле еллар әти-әниләребез янәшәсендә әле озын-озак дәвам итсен иде. Шушы матур көндә, яраткан әтиебезнең туган көнендә без аңа ныклы саулык, бәхетле озын гомер телибез. Ә без алар үзләрен иң кирәкле һәм бәхетле ата-аналар итеп хис итсен өчен кулдан килгәннең барысында эшләячәкбез. Теләгебез әниебез белән тигезлектә матур картлык кичер.
Rabbim үзе сиңа кылган изгелекләреңнең әҗер-савабын күрергә язсын. Безнең сиңа карата мәхәббәтебез дә, хөрмәтебез дә олы. Әтиебезгә 60 тула бүген. Кем ышаныр гомер узганга? Бер карасаң әле 40 кына диеп булыр иде бит аңа. 60 инде. Утыр яныбызга, бераз гына ялын ит әле. 100 яшеңә кадәр безнең белән тынычлыкта әткәй җит әле. Күп үтелгән, күп күрелгән инде. Бер матур җыр сыман җырланган. Синең гомерләрне яшәр өчен Аллаһыдан тик син сайланган. Балаларың янда, оныкларың үсә, яратышып бабай дияләр. Җәйләр сайын синең яннарыңа сөенешеп алар киләләр. Уфтанма әле гомер азагына, җиттек икән диеп кайгырма. Юкка барга күңел төшереп син, ашыктырып, зинһар картайма. Кадерле Али Абдулович, олы юбилейгыз котлы булсын. Бәхетләргә төренеп, матур гомер кичерегез. Алдагы җыр бүләк булып ирешсен иде. Якларга кайттым мин әтиемнең өенә. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагы озак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Күршергә насыйп булсын. Сары бик матур төсләре, әтиемнең хисләре, яшел төсле бизәкләре, тынычлык теләүләре. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагы озак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагы озак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиәни каршы ала матур капка төбендә. Күңелләребез сөенә алар исәнлегенә. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагы озак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагы озак еллар күршергә